Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Туры эфирда әңгәмә. Радмир Биләев Түбән Камаларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Эшлекле сәфәр, бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Светлана Захарова Түбән Каманың социаль учреждениеләрендә булды. Осталык дәресе, балалар йортында тәрбияләнүчеләр хәрбиләргә ярдәм итәләр. Яңа ел күрке, Түбән Камада чыршы базарлары эшли башлады. Ишек алдында бәйрәм кәефе, Түбән Камалар яңа елны каршыларга әзерләнә. 2026 елда күп балалы гаиләләр өчен каралган 4 бистәдә юллар ремонтланачак. Республика өстәмә финанслау бүлеп биргән. Шулай ук 4 авыл җирлегендә юлларны ремонтлауга 283 миллион сум акча тотылачак. Бу хакта Радмир Биләев прямая связь тапшыру кысаларында хәбәр итте. Шәһәр башлыгы Түбән Камаларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Әңгәмә туры эфирда барды. 1 сәгать эчендә дистәләгән мөрәҗәгать каралды. Юллар торышы, транспорт мәсьәләсе, яңа микрорайоннар инфраструктурасы, торак коммуналь хуҗалыгы. Түбән Кама муниципаль районы башлыгы әңгәмә барышында шәһәр үсешенә кагылышлы проектлар турында да сөйләде. Алар төрле өлкәләргә кагыла. Бер сорауда җавапсыз калмаячак. Озакламый аларны безнең рәсми сайтта бастырачаклар. Мондый форматтагы тапшыру алга таба да дәвам итәчәк. Тәҗрибә күрсәткәнчә, аның нәтиҗәлелеге зур. Балкыш приюты, Надежда интернат мәктәбе, балалар йорты. Татарстанда бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Светлана Захарова Түбән Каманың социаль учреждениеләрендә булды. Төп юнәлешләр буенча статистика ителде. 2025 елда балалар арасында үз-үзләренә кул салу очрагы теркәлмәгән, әмма җинаятьчелекнең 35 факты ачыкланган һәм шул кадәр үк спиртлы эчемлекләр куллану. Социаль куркыныч хәлдә булган гаиләләр темасына аерым тукталдылар. Хәзер Түбән Кама районында андыйлар саны 194. Аларда 400-гә якын бала тәрбияләнә. 35 гаилә 1 елдан артык патронатта тора. Шул исәптән 15 ата-ана исерткеч эчемлекләр куллану өчен дәвалана. Аларның 9-ы Аек ноктасы проектында катнаша. Светлана Захарова билгеләп үткәнчә, имин булмаган хәлләрне ачыклауда барлык профилактик субъектлар да катнашырга тиеш. Моннан тыш, бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил эшнең уңай нәтиҗәләрен билгеләп үтте. Өстәмә белем бирү, патриотик тәрбия юнәлеше, юнармия һәм геройлар картасы проектлары гамәлгә ашырыла, мәгариф һәм җитештерү кластерлары формалаштырыла. Балалар йортында тәрбияләнүчеләр дә хәрбиләргә ярдәм итәләр. Өҗде рота һәм игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары алар өчен мастер-класс үткәрделәр. Осталык дәресе пилотсыз очу аппаратлары өчен әйберләр җыюга багышланды. Шортлаткычлар өчен запас частьләрне волонтерлар алдан әзерләп килгән. Балалар йортында тәрбияләнүче иң кече яшьтәгеләр дә уртак эшкә үз өлешләрен кертә алдылар. Мондый мастер-класслар кулларның вак моторикасын яхшыртып кына калмый, ватанпәрвәрлек хисләре тәрбияләүдә дә уңай йогынты ясый. Әлеге осталык дәресе Түбән Камаларның алгы сызыкта торучыларга ярдәм итү өчен берләшүнең тагын бер мисалы. Балалар солдатларга хатлар да яздылар. Түбән Кама гаиләсе госпитальдәге хәрбиләр өчен эшке киемнәр тегәләр. Ирле хатынлы атлашовлар, волонтерлар эше белән 1 елдан артык шөгыльләнәләр. Бу вакыт эчендә яралы солдатларга 1000 мендәр тышлыгы һәм 500-гә якын кием җибәргәннәр. Тукыма белән битараф булмаган Түбән Камалар ярдәм итә. Теге өчен кирәк яракларны шәһәрдәшләр гуманитар ярдәм җыю пунктына алып киләләр. Волонтерларның эше шулай җайга салынган. Әзер партияны тапшыралар, яңасына материалны алалар. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077.
Түбән Камада чыршы базарлары эшли башлады. Ылыслы агачларны 4 урында сатып алырга мөмкин. Сәүдәгә бары тик махсус питомникта үстерелеп, тиешле документларга ия булган агачлар гына чыгарыла. Ихтыяҗ бар ди сатучылар, чыршы бәяләре белән безнең төшү төркеме кызыксынып кайтты. Яшь наратлар хуш исле булулары белән аерылып торалар. Мондый урман гүзәле өйдә Раштуа бәйрәменә кадәр сакланачак ди белгечләр. Өстенлекләре моның белән генә чикләнми, чыршыдан арзанрак, табуы да җиңелрәк, сатуда аларны ешрак очратырга була. Такая елка у нас обойдется в 1000 рублей. Мондый агач 1000 сум тора, һәм аның өстенлекләре күп. Әгәр ясалма чыршыны сатып алсаң, ул 5-6 мең сумга төшәчәк һәм исе дә булмаячак. Ә бу бәйрәм кәефе тудыра дип сөйли сатучы. Тышкы кыяфәте һәм хуш исе белән узак сөендерсен өчен ылыслы агачны суда тотарга киңәш итәләр. Кайбер Түбән Камаллар исә наратны комлы чиләткә куялар. Я сажаю бедро, там, значит... Мин комлы туфрак тутырылган чиләккә утыртам һәм бераз су сибәм. Нарат дымны яхшы сеңдерә, хуш исле, башка бернәрсә дә кирәкме дип уртаклаша сатып алучы. Ылыслы агачларны 4 урында сатып алырга мөмкин. Сәүдәгә бары тик махсус питомникта үстерелеп, тиешле документларга ия булган агачлар гына чыгарыла. Сәүдә 31 декабрьгә кадәр оештырыла. Түбән Камаллар яңа елны каршыларга әзерләнә. Үз ишегалларында һәм подъездларында бәйрәм рухы тудыралар. 11 микрорайонда яшәүчеләр ишек алдында үстергән чыршыларын бизәргә булганнар. Берәүләр уенчыклар илгән арада, икенчеләре гирляндаларны урнаштыралар. Уртак тырышлык белән Гагарин урамындагы 17нче йорт ишек алды бәйрәм төсмер ала. Вахитов проспектындагы 31А йортында подъездларны бизәү күркәм гадәткә үрелгән. Түбән Камаллар зур тату гаилә кебек киңәшләшеп эшлиләр, тәрәзәләрне дә бизиләр. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.